Сәләмәт тәндә, сәләмәт акыл. Яңа ел каникуллары көннәрендә Октаныш районында төрле спорт чаралары оештырылды. Кыш бабай призына узган өстәл теннисы, мини-футбол, шахмат, йөзү, көрәш ярышларында өлкәннәр дә, балалар да теләп катнашты. Ә чаңгы трассасы спорт ярышларының үзәгенә әйләнде. Гыйнвар башында районда ел сайын спорт һәм сәламәтлек декадасын үткәрү матур гадәткә керде. Мәгариф, мәдәният хезмәткәрләре чаңгыда узышуда ГТО нормаларын тапшырды. Район советы һәм башкарма комитетта эшләүчеләр дә осталыкларын күрсәтте. Октаныштагы бүләк чаңгы трассасын бер кайчанда куркатлаганы юк. Биредә спорт мәктәбе укучылары көн сайын узышларга чыга. Аларга предприятие оешмаларда эшләүчеләр дә кушыла. Катнашучылар саны асыклап әйтәм елдан-ел арта. Беренче елларына баштарак инде бер чаңгычыга 10 тамашачысы булса, хәзер инде бер чаңгычыга якынча бер 3-4 тамашачы белән киләләр. Чаңгычыларны арта дип әйтәсем килә инде. Үз чаңгыларын булдырган гаиләләр күп, гаилә белән йөрүчеләр күп хәзер. Буш вакытларын салханада сәламәтлеген кыйгыртып үткәрүчеләр автомашинада күбәя. Инде менә шушы бүләк чаңгы базасында безнең дүшәмбе көннән кала бөтен көнне дә чаңгы прокаты эшли. Кемнең чаңгысы юк инде бер тапкыр чаңгы шуырга мөмкинчелеген таба аладыр инде. Эштән соң чаңгы шуара килүчеләр арасында Октаныш районы башлыгы Энгел Фәттаховны да еш күрергә мөмкин. Җитәкче озак еллар чаңгы спорты белән шөгыльләнүнең нәтиҗәсен бәйгедә дә раслап күрсәтте. Өлкәннәр арасында узышта беренче урынны яулады. Финишка кайбер яшьләрдән дә алданрак килде. 21 елның башы бик матур тора, һава шартлары артык суык та түгел, кары да бар. Шуңа күрә район халкын үзебезнең арттан ияртеп без шушы трассага бастырга тиеш. Өлкән узышчылар арасында Айрат Кәрәмов белән Әбүгали Әхмәтгалиев та яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. Ә яшьләр арасында яшьләр бүлеге җитәкчесе Назыл Латыйповка тиңнәр булмады. Район совет аппараты җитәкчесе Илшат Вахитов белән юридик бүлек җитәкчесе Дилфат Сәлимов аннан бераз гына калышты. Хатын-кызлар арасында җиңүче масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү бүлеге җитәкчесе Ләйсән Тимерова. Үзебезнең турда кайгыртырга тиеш, уйланырга тиеш, шуарга тиеш, чаңгысында кылган төрләре белән шөгыльләнергә тиеш. Профессиональ вариантта булмаса да, барыбер шөгыльләнеп кайту инде ул барыбер файда булып тора, тән языла, рәхәт булып китә. Октанышта чаңгы спортын изүтүчеләр өчен хәзер 2 чаңгы базасы эшли. Бүләк чаңгы трассасыннан тыш 57-нче бистәдәге Нөркә базасында да чаңгыда шуларга була. Спорт мәктәбендә шөгыльләнүче укучылар республика ярышларында да чыгыш ясап, еш кына призлы урыннарны яулыйлар. Фарис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Октаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге.